Хәерле сәгатьтә хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Һәр барчагызны ямьле кыш мизгилләре белән тәбрикләп, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Экраннар янына якынрак хөрмәтле юбилярыбыз Ләйсән Фәрит кызы Сабированы чакырабыз. Иске Күктау авылында туып үскән. Хәзерге вакытта югары яркәйдә матур гомер кичерүче. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөекле кешебез. Яраткан тормыш иптәшем, ягымлы, назлы әниебез Ләйсән Фәрит кызы Сабированы ямьле кышлар алып килгән алтын юбилей белән котлыйбыз. Бердән-беребез сиңа имәндәй нык тазалык телибез. Анысы булса, башкасы да булыр. Ходай Тәгалә киләчәктә сиңа туган һәрбер көнгә сөенеп, якты кояш нурларына кыйнып, яшәү дәрте белән, көчле рух белән, тормыш сынауларына бирешмичә, безнең белән бергә гомер юлларыннан горур атларга насыйп итсен. Сөекле Ләйсәнем, дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, үз аякларың белән йөреп, балаларың, туганнарың, минем белән бергә гомер кичерүең мине ифрат зур бәхетле итә. Сине тормыш юлымда очратуыма, язмышыма, Ходаема рәхмәтлемен. Син дөньябызның учагы, маягы, тәме, яме. Синең пешергән ризыкларың, ясаган шәйләрең, бар кылган эшләрең дә дөньябызга нур өсти. Туганнарым, балаларым, гаиләм дип кайгырып, хәстәрләп торуың өчен, барыбызны да тигез күрүең өчен мең кабат рәхмәт сиңа, сөеклем. Алдагы көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, озак яшә. Безнең газиз әниебез, әтиебез Азат Флюс улы белән безне ике улларын күз карасыдай карап, саклап, яхшы тәрбия, акыллы киңәшләрен биреп үстерәләр. Кадерле кешеләребезгә киләчәктә дә исән-имин пар канатларын кагып, безнең шатлыкларны күреп, уңышларга сөенеп, бәхетле яшәсеннәр иде дип телибез. Кадерле әниебез, бер кайчанда кайгы хәсрәт күрмә, әрнү сагыш белмә, яныңда һәр вакыт кадерле кешеләрең, таяныр дусларың булсын. Киләчәктә дә тормышыбызның яме булып, тазалыкта, саулыкта, кадерле әтиебез белән тиң-тигез шатлыклы гомер кичерегез. Син бит әни безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә әни, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә. Син бит әни безгә бик кирәк. Иң изге теләкләр белән сине үзелеп яратучы, тормыш иптәшең Азат, улларың Айзат һәм Азамат. Хөрмәтле Ләйсән Фәрит кызы, 50 яшьлек истәлекле гомер бәйрәмегез котлы булсын. Кадерле кешеләрегездән тагын бик күп еллар тик рәхмәт сүзләрен ишетеп, алар өчен илаһи зат булып, кадер-хөрмәттә, бәхетле яшәргә насыйп булсын сезгә. Якыннарыгызның җыр бүләге сезнең өчен яңгырый. Sин иң кадерлем, бердән берем син минем. Ниләр генә бүләк итим, туган көнеңә синең. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын,
Бүләк итәрмен барасын, жырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барасын. Йолдызлы иң зур галәмне, шәшәк аткан бар гөлне, әллә бүләк итәргәме бу тантаналы көнне? Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барасын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барасын. Сине туган көн белән, синең бәйрәм, минем бәйрәм, гел шулай булса икән. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барасын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барасын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барасын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барасын. Сеңлебезнең туган көне бүген. Искә алдык бала чакларны. Гөрләп үскән күңелле вакытлар. Аңардан да ямьле чаклары бармы? Котлыйбыз туган көнең белән. Яраткан сеңлебез безнең. Синең матур булмышыңа юк, сокланмаган көнебез безнең дигән матур шигъри юллар белән ихлас күңелдән котлыйсыбыз килә. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң яраткан сеңлебез, төпчек апабыз, Ләйсән Фәрит кызы Сабированы матур гомер бәйрәме белән һәм йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне җиткерәсебез килә. Сиңа бары тик ныклы сәламәтлек, озын гомер, бәхет телисебез килә. Безнең кадерлебез Иске Күктау авылында Нәзилә һәм Фәрит Янгировларның тату гаиләсендә көтеп алынган төпчек кызлары булып дөньяга килә. Без гаиләдә 3 кыз, бик тату, матур итеп үстек. Туганыбыз Ләйсән бәләкәйдән үк зирәклеге, шуклыгы, ярдәмчелеге белән аерылып торды. Мәктәпне тәмамлагач, сатучы һөнәрен үзләштереп, бүгенге көнгә кадәр сайлаган һөнәре буенча эшләвен дәвам итә. Яшьлегендә үзенең мәхәббәтен, олы Ялан авылы егете, Азат Флюс улын очратып, тормыш корып җибәрәләр. 2 улларына гомер бирәләр. Бүгенге көндә олы уллары Айзат нефть университетын тәмамлап, армия сафларынан исән-имин әйләнеп кайтып, Чаллы шәһәрендә эшләп йөри. Төпчекләре Азамат 10нчы сыйныфта белем ала. Балалары үзләренә охшап бик тырышлар,
уңганнар. Сөекле туганыбыз Лейсән, бик ярдәмчел, туган җанлы, кунакчыл кеше. Кайчан гына килеп керсәк тә, ачык йөзе белән каршы ала, өстәле сый-нигъмәт белән тулы, теле балы, үзе һәрвакыт ихтирамлы да, игътибарлы да. Адәм баласына әллә нидә күп кирәкми. Бер утырып тәмле шәйләр эчеп, ихлас сөйләшүләре ни тора. Киңәшләшеп, ярдәмләшеп яшәр кешеләрнең булу ул зур бәхет. Шушы бәхетебез озын гомерле булып, безне тагын да бүгенгедәй шатлыклы вакыйгалар уртасында гына очраштырып торсын иде. Сеңлебез Лейсән, тагын да зуррак юбилейларыңны шулай бергә булып, бердәм булып, күтәренке кәефләр белән, туган тумачалар, якыннар белән имин көннәрдә каршы алырга язсын. Алга таба да тормыш иптәшең Азат Флюс улы белән шатлыкта, куанычта, улларыгызның бәхетенә куанып, тигезлектә, тынычлыкта озын гомер кичерергә насыйп итсен. Якты дөньяларга сөенеп, гомернең кадерен белеп кенә, исәнлек, саулык белән шулай киләчәктә дә бергә озын-озак еллар гомер итәргә язсын. Чәчәкләргә тиңнибез без синең, балкып торган нурлы йөзеңне. Ихлас күңелебездән тәбриклибез, юбилең белән без сине. Гел елмаеп, көлеп яшә әле, бер кашанда кайгы килмәсен. Йөзеңдәге кояш нуры һәрчак балкып торсын, һич тә сүнмәсен. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итүче апаларың Лена, Резеда һәм барлык кеше туганнарың. Хөрмәтле Лейсән Фәрит кызым, күркәм юбилейгыз котлы булсын. Бар юлларыгыз озын, бәхетле булсын. Шул юллардан сезгә тик ныклы сәламәтлек белән, якын кешеләрегезнең шатлыгына куанып, кадер-хөрмәтенә төренеп кенә, күңел күтәренкелеге белән озын-озак еллар дәвамында атларга язсын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә,
әдиме гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны